Atlar jittim men şanasız Şağıp gittim şarasız Gürer küzge zurda tügel Şiberlikке şamasız Alma birle Alma şaşa getirile Başkalarga küzde salmayım Seni körgenden birine Şov Muhammed Can! İptaşlar selam Şov Muhammed Can! Totar şastında! Şu at sizni ko'riga, aytasiz birinchi shiratda yig'inashchilarimizga rahmat aytib ketdik hali. Bizning yordamchilarimiz, yig'inashchilarimiz Yoshlar ishlari ministrligi. Olqishlar. Ham Qozon meriyasining bolalar ham yosh o'smirlar komiteti. Janobat bugun bizning sho'rtishlar 2 belgida kuch sinasha, ya'ni әзірленген шығышлар татарша стендап қарайбыз һәм безнең булачак импровизация. Әйдә шушы шығышларга безнең бәя бирүче мөхтәрәм жюри әгъзалары белән таныштырып китим әле үзегезне. Рамил Шарафиев бездә кунакта. Татарша КВНның Ләншәкат чемпионы, татар юморының авторы, сценарист, алып баручы Гаманин Шаалт Мөхәммәтҗанны бердә калдырмыйча йөрүче безнең җанатар, хөкемдар. Исәнмесез? Сезгә карыйм әле. Бүген бездә кунакта Гауга төркеменең солисты Әскәр Юнусов. Сезгә бәлки орттан караганда караңгылык кына булып күренгәндер, әйме? Яхшы, йөзегез белән барлык, хәтта йөз белән барлыкта артык аерма булмагандыр. Ничек сезгә виноградлар? Калып карамадыгыз, яхшы. Siz махсус кеше алгансыз инде янәшәгезгә. Ул кавын ярата. Без сиздек. Ярый, алга таба барабыз. Безнең инде Сәләт яшьләр үзәгенең директоры Айгөл Габдрахманова. Айгөл апа, исәнмесез? Сез беренче тапкыр бит, әйме? Мин беренче тапкыр. Гомумән монда. Татар әйдә шаяртларда да күргән юк иде бугай сезне. Шаяртта булган бар. Булган бар. Яхшы, димәк инде әзрәкне стендап жанрын, татар юморын ни хәлдә икәнлеген күзәтергә, тикшерергә, бәя бирергә килдек, шулай бит. Яхшы. Яхшы, материаллар сезгә. Материаллар. Алга таба барабыз. Җәмәгать, башлап китәрбез. Жюри әгъзалары белән танышып киттек. Инде башлап китәрбез әзерләнгән чыгышлардан, ул да булса стендап. Һәрбер комик үзе белән таныштырырга тырышу, үзенең тормышындагы булган вакыйгаларны сезгә сөйләргә, бераз гына инде кызык вакыйгалары белән уртаклашырга тырышыр. Әйтеп киткәнемчә, бүген безнең тәҗрибәле шаяртучылар һәм менә яңа гына беренче адымнарын ясаучы шаяртучылар бер сәхнәдә булачак. Шуңа күрә барысын да бер тигез матур иттереп кайнар алкышлар белән каршы алуыгызны сорар идем. Яме мөмкин булса. Мөмкин булырмы? Менә шулайрак. Яхшы. Яхшы. Беренче булып чакырасы килә бирегә. Менә Түбән Кама бит инде безнең менә химиялырак як әйме шулай бит инде. Менә әгәр дә Татарстан картасын әлеге кешедә тасвирласак, аның башында менә Түбән Кама булыр иде, аның бөтен Түбән Каманың химиясе әлеге шаяртучының башына китеп барган дигән фикерләр бар. Мөслим өчен бу ноу-хау һәм астагфирулла. Илһам Шакиров. Сәлам, дуслар. Бик дөрес әйтә, ноу-хау ае, шой өйгә кайткан юк инде, кертмиләр мен анда. Менә мин сезгә бер яңалык бар, мин хатын эзлим. Нәкъ хатын эзлим, чөнки мин вакытыннан иртәрәк тазардым. Һәм мин дальше тазарам гына. Шуңа кирәк, кыз кирәкме сразу хатын. Кеше белән күрешкәч тә, менә озак күрешмәй торасың, киләләр дә. О, өйләндең что ли ди? Әйтәм, юк, просто тазардым гына. Әле ул өйләндиләр, өйләнер өчен кеше белән танышырга кирәк бит. Кызлар, минем сезгә бер-ике соравым бар инде.
Во-первых, біріншіден неге сіз өзіңіздің егітіңіз бар екенін айтмайсыз? Міне шулай оралаштымаймын үш атна бір қыз білән. Оралашам, һәм қарайым интернетте тойдан фотка. Аның тойынан просто. Соң мен айтам, сен ник миңа айтмадың деп. Соң сен бе сұрамадың дей. Ну, блин, пісіне айтмасқа болай, мен пісейін бар еді, болашақ ирне айтерге керек бейтінде. Или қызлар сіз тіге екі орындықта отырасыңыз келемі. Бір сіз запасный на всякий, да? Әлі тағын бар бейтінде шондай қызлар, карьеристкалар. Эш тип ашқына тұрған кішілер, міне алар білән ең ауыры. Чөнки аның башқа егітлер болса, әлі сен харизма, чувство юмора білән әзірек шында алдырып бола. Іште кияуде екен, сен просто көбірек ақша штарға тиіш, аны жеңер үшін енді. Хаминде тағын бір сұрау карьеристкалар. Сіз классикларына тыңнағаныңыз жоқ, что ли? Оқып кетемін сізге. Назлы сөзге мұқтаж көңіл ялғызлықтан шынықмай, іште алған дәрежелер салқын түнде жылытмай. Бар ем ештікенігіз? Міне ақша жылытмай сізні түнне, ират жылыташақ. Әзірек құрсақлы болса бігерек шәп. Алқышласағыз бола. Қазір ендеті қыздар бән көрішам етейін, түрлі күші білән көрішірге тырышам. Міне бірсі натальный карты разбор ясап берді меңа. Екенесе психолог білән көрішкәнен бігерек ебет болды, бұшқа сеанстар өткерді. Қазір стоматолог іздейм, жоқ ма мұнда стоматолог қыздар? Елмайуын бек мотор болыр еді. Хаминде міне яңадан гіл көрішіп, яңа кіші білән көріші ауыр бейтен, сен келесіңдер, шул бір ебірін сөйлейсің, келесіңдер, бір ебірін сөйлейсің, шуңа көре мен видео яздырдым. Башта видео жиберем, мен айтам қара. Хаминде свиданияға жүргенде, просто документлар алып келем. Резюме, МВДдан справка, натальный карта уже бар, психологтан заключение, наркологтан заключение, психиатрдан и обязательно. Это не до характеристика, хаминде охырдан спермограмма. А ол меңа жауапқа 2 бала, развод хам алимент деді. Нәрсе дұрыс шамады. Алқышласаңыз бала. Рахмат. Хам мен тағы бір яңалығым бар әлі. Мен машинаны саттым. Шоқатлы сүйінесіз әйме менің үшін. Мен 10 ел бойы рөлі ердім біләсігіз келсе, қары мен жеулі. Бұл бінәтігі яңа тәп ері башлаған баралам, ялай тұрып кері тибіп жіберген кебек. Кері мүкәлей башлайсың. Мен де сразу автобуста ерге ауыр, мен шоңа таксида ере башладым. Мен бір ауырлық бар еді. Фотографияға чу бұл мене бұлай тұрып. Интернетқа кірттірей бір бітті, мен шоңа көре өзім білән руль ерте башладым. Олға кіріп отырамдай. Все, сторис бар. Хаминде мен өзім таксида штаян кіші, әлік аңламайдым, неге кіші олға отырам екен деп. Хар оңлай башладым, ол түгі яңағына жиау үйрей башлаган кішілер. Хаминде міне жиау үйрей башлагаш, сразу үншіп тұр водительдер ношарға айленді. Міне юлына шығып барам, әмі біләп кіне әкірің үні түнде қоп қараңғыда әмсемнен. Чөт бәріп кетмәділер. Қорасағыр бала бітінде. Хаминде міне бұл 2 бәләні мен бірләштірдім де, қазір қызны іздегенде машина білән іздейм сразу. Мен ертірге керек бітінде қазір, мен ерте әлмем. Харым айтам, язам айтам, кіріп аласың мен дем. Ярай кіріп алам дей. Шулай деді мен сразу хоп, баштан дереттігі полотенце барлыққа келді, анда музыка қосылды, мен ашайдырып, бей уже жиына башладым. Хар кіріп, келіп алды, ашып отыртты, мен отырам, бір қолда шеше, екінші қолда руль. Айтам, сумочканы қая қойым менде. Хар шулай кафеға бардық, мен ойлап отырам, өзім үшін төлерген мекен, жоқ мекен деп. Анарсына жоқ айтам, мен сенға қайтмайым, үйге қайтам деп ойладым да, шул моментта сообщение келі, мен уянам. Әйе келіп алғанды өзің келді. Шуңа көрі мен метро жүргенше қайтып кетейм әлі. Шының білін шылы рахмет. Илхам Шакиров! Ого! Әйе. Кімдер бәлке шанмедір, шынлап Илхам Шакиров? Әйе. Аның істің фамилиясы Илхам Шакиров. Міне, нешік болды? Мен нейросеть бет баштағына фотографияларына біразғына тірілтірге үйренді. Оннан арасының видеоларына дауам етіп ясарға үйренді. Міне шул нейросеть бірін Илхам Шакировны барлыққа кетірдік. 24-ші елға Илхам Шакиров міне шулай болыр еді. Жәмәғат, жүрші болмаса еді стендапер болыр еді. Әйбәт шыққам!
Келесі шаяртушыны бірінен дейін нейросеть та тонымай, кішілер де тонымайдан тонымасқа тырышалар, орамда ұшыраса да орап өтерге тырышалар. Айтасым келе міне тәмәк пачкаларында до һәм после була бит инде. Урын-урыны белән теге алкоголь эчемлекләренең нәтиҗәсе до и после була. Менә ул кешегә карасаң, аның досы юк, ул һаман после да менә. Болан бәлешенең амбассадоры җәмәгать. Бүген бездә кунакта. Әйдәгез каршы алабыз Ленар Галәү Мамадыш. Исәмез хәерле кич, кадерле дуслар. Мин Ленар Галәү Мамадыштан булам. Мин 7 ел буе үземнең авылда мәктәптә укытучы булып эшләдем. Ашыкмагыз мине сугырга. Мин уже ул эштән киттем. Сразу әйтәм, алдан ук. Просто мин ул мәктәптә историк булып эшлидем. История укытадым. И миңа һәрвакыт ошыйдыр. Историядә булган шәхесләр турында вот нашуларның биографиялары. Бер көнне менә тоже шулай укыдым. Сезнең ишеткәнез бармы? Александр Сергеевич Пушкин Дантес белән ул 26-нчы дуэле булган. 26-нчы дуэле. Минем шәйме озаккы чиктә әҗәл туеп беткәндер минемчә Пушкин янына килергә. Саша, хары инде яра беренче тапкыр булды, папияни бөтенебездә була инде. Бит инде 26-нчы извините. Ладно, Дантес, ул әзер, ладно, килер, шур с ним дип тик. Вот менә минемчә шулай булган шикелле тоела. Һәм менә авылда булганда мин бер тарих кына укытмадым, ул вакытта бик фәннәр укытасың, әле музыка укытадыр. Но музыканы былай гына түгел, үземнең тормышта булган хәлләрне генә только, үземнең җырлар белән. Мәсәлән, 1нче класска иң беренче дәрес иде ул Каз өмәсе турында. Күрше әбей, мескен казының канатын кайырмасын. Башта су кайнатсын, суга салсын, аннан гына йылкысын. Дип шулай дип өйрәтәдер. Рәхмәт алкышларыгыз өчен, нинди көчле алкышлар, рәхмәт. Инде уже икенче тормыш җыры буладыр үземнең тормыш хәленнән. Үпкәләсәң әйдә үпкәлә, алимент көтмәсен Миләүшә. Минсез генә үсәр газиз яр, бүтән атаны эзләп кара. Һәм инде физик укытучысы да киләдер безнең янга. Ул да үзенең җырлары белән өйрәтәдер иде. Аның җыры монда иде. Беренче татар физик ядерщик җыры. Уран, уран кулга тотам, дүрт куллы малай булам. Маңгаемда кызыл точка, моргтыл комбатта булам. Һәм инде әлбәттә инде озактан бары бер туганлык турында онытмаса кирәк, һәм туганлык җыр белән бетерәдер дәресләрне. Алкышлап җибәргезләр, җырны онытып җибәрдем. 70 чакрым ерактан килдек без, туганнар дип сезгә кердек без. Әтинең үгез чалыган чагы, туганнарының сагынган чагы. Шуңа күрә, кадерле дуслар, сез дә туганнарны онытмагыз, туганлар булып матур яшик. Сезнең белән өчен Ленар Галәү иде. Рәхмәт бик зур. Ленар Галәү! Мия қалса Илхам Шакиров, Ленар, оның жырларын башқарасын білген болса, ол шул вақыттан стендапқа кеткен болар еді мия қалса. Ничек сізге? Яқшы. Яқшы. Нәрсе деп айтайын енді, ярар. Юқ, мәзәк көңілі хаманың оқытушы болу үшін болған хәл.
Шын болған хәл, мына шуңардан шығып сіз аңлай аласыздыр. Мәгариф біздің нендей хәлдә икәнлеген. Мамадыш районында в частности. Келесі шаяр тұтышы турында нәрсе айта алам. Біз мына түрлі яқлардан жиылабыз мында, кімдердір Әлмәттән, кімдердір Яршаллыдан, Ноқтаныштан деп алыра керек. Һәм инде килә бездә, шәп булды, ниһаять уен оештырдылар, ниһаять очраштык, ниһаять бергә иҗат итәбез дип шатланышабыз. Ул менә 10 мең сум акча өчен килә алмады. Онда килүгә әйтә, мин җиңәм, монда бушка вакыт уздырырга килмәдем ди. Ул чып-чын Мишәр егете. Әйдәгез. Каршы алыйк әле, Илнур Илалов. Хәерле кич дуслар, исәннәрмесез? Вау! Бик шәп, дуслар, беренче сорау, кем акча ярата? Ага. Менә Мишәрләргә шулай разгоняются дуслар. Менә шулай әкрен генә. Ярар, дуслар, минем исемем Илнур, миңа 33 яшь, һәм мин 3нче ипотеканы җавап килүче егет, дуслар. Юк, мин дурак. Жүләр, нигә син аларга алкышлар бирәсең? Кая ашыгасың син? Чынлап, менә бөтен дуслар әйтә, син вообще мощный Мишәр, 3нче ипотеканы җавасың. Нинди адекват Мишәр, дуслар? Беренче ипотеканы җавап икенчесен ала. Икенчесен җавап өченчесенә чума, дуслар. Ну жүләр бит инде, жүләр чыннан да. Менә нинди адекват Мишәр, дуслар, салган килеш өйгә кайтып, хатынына "Сәҗин, икатнасын Хургадыга барабыз" дип, икенче көн икенче эшкә чыга, дуслар. Менә бу мин, дуслар. Кем менә нинди адекват Мишәр, менә бу вакытта безнең заманда, 25%ка кредит алып, 13нче елгы грант ала, дуслар. 2 миллионга. Бу мин, дуслар. Мин начар Мишәр, чыннан. Мин начар Мишәр. Но менә минем менә әти чиста, Нурлат Мишәр, дуслар. Ч хәрефеннән башлана торган. Ч хәрефеннән. Чыннан чиста. Менә кичкенә чакта мин аңа кибеткә керәм. Әти менә моны алалы миңа дигәндә, әти миңа менә коронный сүзен әйтә. Байгаш улым. Байгаш ди. Сезнең дә булай, әйме шундый хәл, әйме? Ул коронный фраза. Әти минем өчен беләсезме, әти минем өчен Нурлат фәннең коучы иде, дуслар. Коучка модны бит инде, коуч иде. Менә кичкенә чактан ук менә беләсезме нәрсә? Менә барысының, менә сезнең кичкенә чакта фотолар бар име? Теге обезьян белән уенчыклар белән кемнең шундый фото бар? Әйдәгез алкышлар бирик әле, дуслар. Бик шәп. Менә сез ышанмаячаксыз, минем беренче фотосурәт, дуслар, ул кыягас 10 сум белән иде. Кыягас 10 сум белән универмаг кырында иде, дуслар, Һәм дә бу беренче фото минем туган көндә, сез уйлыйсыздыр инде, бу 10 сум белән мин берәр мотор кичкенә берәр уенчык әйбер алганмындыр дип. Юк, дуслар, әти бу 10 сумны алды да үзенә кирип кажанка алды, дуслар. Кажанка, һәм бу минем әтинең беренче кагыйдәсе, дуслар. Акча эшендә туганлык юк. Һәм дә инде һәр тикә Мишәрнең мощный кажанкасы булырга тиеш, дуслар. Менә шулай. Алга таба барабыз, миңа 3 яшь, дуслар. Мин әз генә сөйләшә башладым. Әти мине сизде дә, мине кибеткә җибәрде, дуслар, ипи йортына. Акчасыз, дуслар. Һәм дә өстәп куйды, дуслар. Сдачага шаир алырсың диде. Һәм минем белән бүлешергә онытма диде ул миңа, дуслар. Ансы нәрсә, сез уйлыйсызмы, минем әти тиран дип, юк, дуслар, тиран түгел, чөнки әти мине ирекле бала булып тәрбия итте. Кичкенә чактан ук ул мине, дуслар, йөри башлаганнан соң авылга 3 айга курортка җибәрә иде, дуслар. Анда да үзе илтми иде. Бер качан да үзе илтми иде. Абый белән җибәрә иде, дуслар. Һәм ишекне жапканда өстәп куя иде. Улым, сен да давай аккуратно, тартып җирмә, сигарет, кыйбат айбер диде. Ишекне жаба иде, кыйбатлы мальберсын авызга тыга иде, өйгә кирип китә иде, дуслар. Һәм дә инде, дуслар, бу әтинең икенче кагыйдәсе, баланы ирексезләп өйдә торга ярамый, авылга кайтсын, рәхәтләнсен, эшләсен, бәлки кайтканда бәрәңгесе белән итен биреп җибәрерләр диде. Анда да аңлыйсыз инде, дуслар, әти үз авылына җибәрми иде, әти җибәрә иде әни авылына. Сез аңлап бетерәсезме, чөнки үзенең авылында аның бит Нурлат фәненең, Мишәр фәненең профессор яши иде, дуслар. Аңласагыз, ул профессор кышка безгә килә иде. Чөнки нәрсә? Агач бит инде, утын бит ул акча ул нәрсә? Мишәр, Мишәр ул минем бабай, дуслар. Барысы да дөрес. Һәм дә инде авылда булганда һаман да истә әти миңа тәмлүшкәләр җибәрә иде, дуслар. Бер зур коробка 5 пакет, дуслар. Тәмлелеге, һаман язваны лишитте бетерә алмыйм, дуслар.
Хаман іш ауырта, шыннан. Мына шылай ғымыр бара, әти мені енді мәктепке беріп жіберді. Мәктеп вақытында әти бей қоты ішледі. Әти әнілер жиылышына да барырға вақыты юғы. Хамда енді өзіңіз аңыз линолеумға да оқшар ғытырға вақыты юғы. Мына шылай. Бұл әтінің достар тағын бір қоғидасы. Ақшаны көп мөшләмә, ол гіл жетмей, тем более линолеумға достар. Міне шулай. Хамда енді ол мені армия қызметке жіберді, чүнки нәрсе, Илаловлар бет енді нәрсе бір кімге де әжетте болырға тиіш түгіл, тем более мишерлер, әйме? Армиядан қайтқаш, мен ішке кірдім, әти іштен кетті достар. Хамда енді менің ақшаны соны башлады. Бір-екі ел ішем, мен мұны оңнам да мәйтем, все, жетті, үйленірге керек, әтеге қойттым да мәйтем, әти, все, мен үйленем. Ура дейді бұл. Ура, Аллаға шүкір бір тамақ кете дейді бұл әшілай. Хамда мен әтеге мәйтем үйленем, хам туй ясым ди. Әти мен қойып қарады, сен жүлер мүлі? Нендей туй? Никах ясыбыз? Ол бет қыз яғыннан ди. Мәйтем ярар, тем более нәрсәлі бүлекке әбейінің тішлерін әрітеміз де бір әжеп сіл ясабыз ди. Хамда енді қозы әнен яғынан полюбон бір әркім алып келерді. Мәйтем ярар, все, біздің күрләп бетінде, мәжлис бара бетінде, все, әти шықты құтларға. Бик мотор етіп құтлады, хамда енді бір жыр жырлап қойды. Мен әти бик мотор жырлай. Айрылмағыз болса да сәбәплері, айрылу бит 30 мың тұра, фатирны да бүләсі. Хамда енді шунардан соң бір таза конверт шығарды оқша білен, міне бұлай бізге тұрттырды да фотоға түшірді достар. Хамда енді шул конвертін алды да өзінің кажанкысына атығып қойды. Хамда енді мен айтты, олым, бірінші қағида істемеді, мәйтем юқ. Олым, har бір мишәрнің тіке кажанкысы болырға дейді де, бұл кажанкысын өзінен солды да меңа кегізіп қойды достар. Хам үстеп қойды достар. Олым дейді. Тағын бір тапқыр бізні жиырсың, емеді байыға аш дейді достар. Әтейінлеріңізді яратығыз, бек зор рахмет! Илнур Илалов, міне шынды бұл алмешеріміз әклеріні құлар шабиқ әлі. Ол дұрыстан да шын мишер. Бұна біз банкетке сағанда біз оқша жиышабыз, ол бұна бір банка қиярын алып келеді, мен өзімілі алып келдім бетте, ол бүтін әйбірін ашап қайтып бейті. Жоқ, шынна бұл шоуға келгенде де ол бұна бірер кейбіттен бірер тігі. Біз бүтін өбіз алабыз бургер білен картошка фри. Сен аласың ма фри? Жоқ, сіз алғансыздар. Соусында шулай алмай. Ну, қонында әтейсін суға, ол өзі де әтейсі елына бара кірінгіна. Әйбә. Ойручада қойнар алқыштар білен қоршы алырға тәқдим етем. Йоршалыдан яқын достыбыз Ойнас Абдуллин. Барығызға да сәлем. Көптен түгел татар клипларын қарадым, шындай фикірге келдім. Біз татарлар алдыңғы милләт, бізден бүтін дүния үрнәк алырға тиеш. Міне Болливуд киноларын, Marvel, DC қарағаныңыз бар бейт? Міне анда спецэффектлар яратам. Татар клипларын қарадым да Marvel отдыхает. Міне хит парад ясадым, 5-ші орын, Наил кеттік. Мунир Рахмаев. Гарри Поттер үйрен, ақалай. Балалар игровойын уйлап тапқан бет, бассейнлар. Яра 4-ші орынға көшейік, 4-ші орында Қазан егітлері. Алар егітлер ұзақ ойлап тұрмағандар. Алар кімдіңдір туйын алғандар да шуңа клип түшіргендар. Кеттік Наил. Матұрғына туй. Аларға продюсерлары келгенде қойда 120 мың мелісіге спецэффектқа бердім дегенлері. Опа! 1, 2, 3, 4 достар. 4 үйрек сразу. Демек, бір үйрек где-то 30 мыңға шыға. Алға таба. 3-ші орынға көшкенде ғафу өтінем, Мунир Рахмаев 2 тапқыр. Шынки анда бір гіне спецэффект болмаған. Анда 2 кеттік. Біріншісін біз көрдік енді. Екіншісі смотрим. Баян бармақсыз ойнай. Мунир Рахмаев алқышлар берейік. Бұлдыра бет. Екінші орынға көшкенде менің яратқан жыршыларының бірісі, ол да болса Филюс Кахиров, Құлшабый ғайлағанға да. Бекті
дәрежәле артист, чөнки ул гына сөйләшә алган. Һәм Дима Билан татарча җырлый башлады. Киттек. Ничек сезгә Дима Билан татарча? Минемчә, Филус абый үзе дә шаккатан үкерә башлады. Алкышлар Филуска Хировка, булдыра. Беләсезме, бәләкәй чактан ук боевикларда үскән кеше. Стивен Сигал, Ван Дам, Дольф Лундгренны ярата идем инде. Джеки Чаннарны карага. Ләкин аларны барысын да уздырды Римма Никитина. Беренче татар боевига киттек. Әнә, шнурлы пистолет күргәнегез бармы? Карагыз, яңа компьютер, Windows һәм супер рукопашка. Опа! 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 Һәм карагыз. Сразу фото. Римма Никитина. Минемчә, буларны кинотеатрда күрсәтергә кирәк. Менә булай башланырга тиеш бу, киттек. Тиздән экраннарда. Зәй шикәр заводы. Эләкмәде. Римма Никитина. Алкышларда. Алга таба дәвам иткәндә 3 клип бар, аларны бөтенләй хит парадка кертмәдем, чөнки алар һәрберсе аерым кино сыман. Менә беренчедән гаиләле җырчылар бар бит инде, әйме. Jay-Z бар, әйме. Beyoncé, Агутин Варум, ләкин аларның берсендә дә иҗатында мондый клиплар күргәнем юк иде. Киттек, менә татар клибы карыйбыз, сразу күренеп тора татар гаиләсе икәнен. Бер үк киемнән алар. Хатыны күлмәк тиктергәндә үзенә материал калгач иренә дә эләккән. Бу беренче образ. Киттек алга таба. Карагыз. Икенче образ. Өченче образ. Һәм беләсезме? 20 секунд үтә, алар 4нче образда уже. Аларның киемнәре генә түгел, исемнәре дә охшаш. Рамиля Хайрудиновлар. Алкышлар бирек, иҗади уңышлар телибез. Яраткан клипларның берсе ул да булса Нияз Залялов. Караганыгыз бармы да? Супер кеше. Карагыз, клип сразу күренеп тора. Татар авылы. Нияз абый 40-тан узгач агачка менгән. Белгәнегезчә, Джеки Чан бөтен трюкларны үзе ясый. Ләкин Нияз абый Джеки Чан түгел, карагыз. Хопа. Ой, 40 сантиметр югарылыктан килеп төшсә. Алга таба моның белән туктамыйбыз, Аның абыйсы Федор Бондарчук. Карагыз. Шапылт. Нияз абый югалып калмый, дусларына, туганнарына яза. Туганнар чатына WhatsApp-ка яза. Әнә туганнарына килә. Бөтенесендә кнопочный телефон. Ләкин нигәдер 21-нче гасыр, әйме, кнопочный телефон. Әнә Федор Бондарчук әтисе белән 21-нче гасыр кнопочный телефоннар, ләкин ул җөнүрләп утыра. Разборка киттек. Федор Бондарчук көчле кеше, без беләбез инде. Менә апперкот. Сау бул. Киләсе эффект шәшәк шиңә һәм Нияз абый кадакка әйләнә, карагыз. Шапылт. Моның белән генә туктап калмый, Нияз абый югалмый, ул танышырга килә. Беләсезме, бу аның әтисе булмаган, абыйсы булган, чөнки әтисе менә монда. Сәйер гаилә, 7 кеше бер йортта торалар. Нигә сәйер икәнне аңладым, чөнки клип ахырында күрсәттеләр. Бу гаилә бөтенләй мәчеттә яши икән. Нияз Залялов. Алкышлар бирик. Һәм беләсезме, дуслар, минемчә татар җырыннан хит ясар өчен бер нинди крутой оператор да кирәк түгел, әйме. Бер нинди спецэффект да кирәк түгел. Нәрсә булырга тиеш? Матур сүзләр, матур көй һәм әлбәттә татар моңы булырга тиеш. Барысында буларны берләштергән Тахир Асылгәрәй. Киттек. Трассадан барганда, туктаганда кайынлыкка шунда төшергән. Карагыз, оператор 360. Һәм карагыз, әзрәк кенә оператор Тахир абыйны югалтты. Кайдасың ул? Менә бит ул. Үзе генә түгел, бурыны. Алга таба моны мин битва экстрасенсовта гына күргәнем бар. Менә Тахир абый, күрәсезме? Һәм карагыз, опа. Югалды. Тахир абый безнең белән кашышлы уйный. Гафу үтенәм, бәлки миңа гына шулай тоелгандыр, шулай күренгәндер, ләкин бер сорау уянды, Тахир абый бу агачны нишләтә?
Бик зур рәхмәт, нәрсә әйтәсем килә. Татар җырларын тыңлагыз, татар китапларын укыгыз, татар булу белән горурланыгыз. Айназ Абдуллин, бик зур рәхмәт, дуслар. Айназ Абдуллин! Татар клипларының хейтері жемәғат. Олар шабиғал тағын бір қат. Шол Мұхаммаджан сахнасында өзінің бірінші адымларына сошы, ләкин оңда қарамастан бик мәзә һәм бик харизмалы қызыбыз Зилә Хусайынова. Сәлем, сәлем, сәлем. Минем исемем Зилә, мин театральный режиссер, дөресрәге инде нелегальный режиссер, чөнки әлегә спектакльләр куймадым. Дөресрәге инде вакытта юк инде, конечно. То минем супер креативный проекты, то они эшкә куа инде. Инде туганнар ияләште инде мин шундый икәнгә. Зато рәхәт, акча көтмиләр. Бердән-бер акча булган карточкам, ул Пушкинская карта. Әле күптән түгел генә Тинчурин театрына барган идем. Басып торам инде монда иптәш кызым белән. Карасам, әйтәм, күземә күренәме соң бу, әйтәм, нәрсә соң бу? Оскар Юнусов басып тора, Гауга төркемнең артисты. Мин бит инде, ничек дип әйтим инде. Инде мин гашыйк түгел инде. Миңа инде барыбер. Просто иҗаты ашай. Ул бит татарский отверткален. Яшь кызларны кызыктырып йөри. Кояш байгач кына сәхнәгә чыга. Һәм аңа 104 яшь. Әйтмәсең, бит. Һәм инде басып торам инде мин монда инде иптәш кызым янында, әйтәм, кем монда кара дигәндә, нәрсә дигәндә, әйтәм, анда бит инде Оскар Юнусов дигәндә, миңа әйтте, Зилә, успокойся инде. Мин инде үземне тынычландырырга тырышам инде, әйтәм, Зилә, тынычлан, син Тинчурин театрының фойесында басып торасың, интеллигентлар һәм әбиләр арасында, әйтәм, тынычлан. Һәм инде юк бит инде, юк. Оскарны күргәч минем тән кыза башламасмы? Минем кан кыза башламасмы? Ул бит үземне, инде татарга булай тырышам инде, сез аңлагыз, ул минем Баунти рекламасында сыман в слоумо, менә булай ул минем. Зилә дип инде. Зилә дип. Кил яныма. Кил яныма. Ну, короче, примерно шулайрак инде минем башымда. Һәм инде, рәхмәт. Һәм инде басып торам инде, әйтәм, иптәш кызым, әйтәм, нишләргә. Шул вакытта инде миңа уй килә. Әйтәм, миңа Оскар Юнусов белән фотога төшәргә кирәк. Чын режиссер уй инде. Оскарым булмаса да, Оскар белән фотога төшәсе килә. Әле бит ул кипкән, җиңел. Һәм инде мин аны булай күз алдымда инде китерәм, мин аны булай тотып алам да инде. Бер кулга инде күтәрәм инде Оскарны, вот так фотога инде төшәм. Аннары аңыма килдем инде, карыйм, кулларым кылтыр. Киләм, әйтәм, все, Зилә, это твой шанс, әйтәм, давай. Дигәндә, мондара килә инде, әйтәм, все. Оскар, әйтәм, сәлам. Мин, Зилә, иҗатыңны яратам, туда-сюда инде, дигәндә миңа, әйтәсең, мин бит сине беләм ди. Соң мин бит синең каверыңны интернетта күргән идем ди. Миңа бит инде бу сүз җиткән уже, все. Мине уже парализовало, бер ягым мин инде тирләдем инде. Әйтәм, күргән идеңмени? Һәм инде дигәндә басып тора инде кешечә. Мин әйтәм, Оскар, әйтәм, фотога төшәбез, селфи дигәндә, мескен нәрсә дисең инде, ярар дигәндә. Һәм инде әйтәм, мондарак килде дә инде, фронтальный камераны ачуым булды. Белмим, бәлки аңа загырак карагангамы инде, бәлки нәрсә булды. Фронтальный камераны ачуым гына булды инде, һәм әйтәм,
Аскар мәйтәм, что-то мәйтәм, фотоға төшәсе килмей бит мәйтәм, ярар, мәйтәм, киләсе юлы, Алла бирса инде, Алла теләсә, дигәндә, диде дә инде чыгып ышкынды инде. Ярый әле кытылдым дип. Мин инде нәрсә? Мин инде иптәш кызыма әйтәм, все мәйтәм, это провал мәйтәм, аңлады ул мин жүләр икәнне мәйтәм, аңлады. То, что мин ненормально дип инде. Дигәндә әйтә Зилә инде, всего лишь Оскар Юнусов инде. Карасам, Оскар бырылды. Тагы минем янга килә. Мен все. Килә ба. Һәм инде тиге бырылды да килде дә миңа карады да бай, кире якка китте. Ярар мәйтәм. Ярар. Мине нәрсә? Мине дә тизрәк совместимостьны карый башладым. Туры киләбезме, без юкмы? Ну, кыскача, Оскар үгез бызау. Бызау димәдем, мин үгез бызау дидем. Һәм инде 16-нчы аркан, башня, мин 8-нчы аркан, справедливость. Справедливость ул хөкүмәт, хөкүмәтнең үз башнясы, үз манарасы булырга тиеш дип уйлыйм инде мин. Әле ичмаса мин кәҗәмегез. Ну, туры киләбез бит инде бер кырда, үлән ашап йөрибез шунда, короче. Вообще, ну, юк, сез көлмәгез, бу уен көлке түгел, это научно, это астрология. Әйе. Һәм инде белмим, нинди һаваларда Оскар, белмим, нинди һаваларда Оскар җиридер, белмим, ниндидер кызларга, ниндидер кызларга ул бит җырлар чыгарып йөри, ниндидер Фәридәләргә, Алсуларга, бит, ниндидер әпипәләргә. Юк, ник Зилә исемле кызга җыр чыгармаска? Әйтегез әле. Ник? Юк, мин ни на что не намекаю. Ләкин Зилә ул бик матур исем, туры килгән исем. Мин инде текст яздым, текст яздым, аларның тиздән альбом чыга бит инде. Һәм инде Оскар Юнусов, син мине бәлки ишетсәң, бу җырны җырласаң инде син Оскар Юнусов, то синең минем белән фотога төшәргә шансларың артыр. Һәм инде булайрак җыр булырга тиеш. Хәзер. Оскар чыга инде булай. Булай чәчләрен туздырды инде бу. Зилә, син шундый чибәр, мин сине сразу файда күреп алдым. Син шундый сәер, башымны әйләндердең. Мин сине концертларда бик еш күрәм. Нигә син минем күземә карамыйсың? Ояласың, штали. Ярар инде, аялма. Oh yeah, Зилә. Син минем личный сортың, мин героина. Примерно, шундай җыр чыгарса инде, нормально булыр дип уйлыйм. Сразу инде мировые гастроли. Мин бит Оскар, син мине бәлки ишетсәң, мин бит үзем өчен әйтмим моны, мин синең өчен әйтәм. Мин гомумән мин икенче өлкәдән, мин рэпер, Оскар рокер. Чыннан да минем зур хыял бар, фәлсәфи, интеллектуаль, усал рэп альбом чыгарырга. Һәм инде мин уже текст язгаладым. По законам жанра бит инде җиңеләй бердән башларга кирәк, анда хисләр, мәхәббәт инде. Һәм инде мин бер кешегә карата инде хисләр турында рэп яздым. Сез аны белмисез, чынлап әйтәм, белмисез. Ләкин бәлки монда минем тамашам табылыр, шуңа күрә инде салкышлап мин сезгә рэп укып китәм. Йоу. Ага, Оскар Юнусов, I love you. Син дә мине love it. Акылдан яздым бугай, акылымны миңа җырла давай. Ал иреннәрем мине сине алдаламас. Синең кызу йөрәгең миңа да шакабыз. Айхай күзләре уйный, сиздем сине күргәч. Үзе дә уйный микән, сихри бик күренгәч. Күзлегеңне салдым, күзләреңне күрдем. Ого, моның күз астындагы җырчыклары күп икән дип уйлап куйдым. Оскар, тыңла.
Сиңа кирәк әйбер шундый сирәк, чөнки сиңа кирәк әйбер. Мин ул Зилә. Раунд. Рәхмәт. Рәхмәт. Вау! Зилә Хусаинова! Ну! Вот это дебют! Айда сразу, Теленка белән башына бирде. Чәчләре номерда. Номерда икесенә дә туры килә. Ну ничек сезгә? Ну просто чәчте бит, кайф, Зилә. Койнар алкышлар белән каршы алыйк, Ләйсән Насирова. Сәлам дуслар, монда Койнар табада кебек үземне хис итәм. Зиләдән соң тик хәзер сезгә комплекслар турында бераз сөйләп алам. Бу теге гипноздагы бер движение инде. Беләсезме, хәзер сез аңладыгыз инде. Хәзер бөтенесе дә көләчәк. Хәзерге заманда балачак җәрәхәтләрен дәвалау модада. Мин дә ул турында еш уйлыйм. Мәсәлән, авылда үскән татар яшьләре, аларның һәр хатирәсе ул җәрәхәт дип уйлыйм. Менә урамдагы Бәдәревкә бару турында я прошел афганскую войну диясе килә. Ярар инде ул безнең гаиләдә менә самый такой легкий способ выхода из стресса, апатиядан, депрессиядан. Урамда яңгыр вакытында беркем дә эшләми. Шул сүз белән тәмамлана иде. Беләсезме, дуслар, мин үземне балачакта ничек итеп матур киенгәнемне бер дә хәтерләмим. Менә алсу күлмәк дисезме, яисә бренди матур кием, сез нәрсә турында бөтенләй. Менә безне әтиәни менә кибеткә барганда гына матур итеп киендерә иделәр, кеше алдында ят булмас өчен. Шулай. Беләсезме, безнең гаиләдә бер тәртип бар иде. Улылар сөйләгәндә балалар тик кенә утырырга тиеш. В идеале бүтән бүлмәдә утырырга тиеш. Хәзерге коучлар, алар менә не бойтесь проявляться диләр. Менә гаилә мәҗлесләрендә стол книжка астында утырып үскән бала ничек итеп проявляться итәргә тиеш, мин аңламыйм. Оныттым бит әле, Кәрим Тинчурин спектакленә барып кайттым бит әле. Кәрим Тинчурин спектакленә барып кайттым да, һәм беләсезме, мин алай йөреп торсам буламы? Мин Зилә кебек бик раскрепощенный түгел, шул теге безне стел книжка астында утыртканнар иде бит. Хәзер нәрсә турында теге Кәрим Тинчуринга барып кайткан идем инде. Беләсезме, ул гадәти тормыш турында иде. Сез аны спектакльне игътибар иткәнегез бардыр инде, анда гадәти тормышты. Карчык, кайда чәй, кайнар суында. Стәлендә тик салават җырлары искә төшән. Суынган чәйләр эчеп. Алкышлар, ярый инде хәзер. Ярый инде ансы. Әле анда никәйдә шул күлмәгенә киеп кайдан инде теге шундый спектакль бара инде. Беләсезме, дуслар, мин анда чуть инфаркт, инсультмы, ничек дип атала ул. Минем бөтен балачак травмаларым искә төште прям. Мин шул әкренләп кенә спектакльдән атлап психологка таба юнәлдем. Бөтен минем травмаларым искә төште чынлап. Мин күршедә, беләсезме, менә күршедә утыралар кешеләр, ха-ха-ха-ха-ха. Ансы да тагы да теге барыш теге клоуннар шундый ха-ха-ха-ха. Шунсы клакта яңгыр иде, мин уйлыйм, хәзер мин психбольницага эләкмәсәм генә инде. Безнең әти, хәтерлисезме, мин, яра, сез хәтерләмисез, мин хәтерлим. Мин менә хәтерлим, минем әтиемә гел әйтә. Кызларым, мин безнең өч кыз инде. Кызларым, мин сезне якты киләчәккә хәзерлим.
тик ул аның кайчан җитәчәген генә әйтмәде бит. Карагыз әле, бетте бит. Ярар. Рәхмәт. Лейсан Насырова. Афарин! Әйбәт. Менә сез якынча Илһам Шакировның свиданияларын күрдегез, менә шундый модельдә үзі. Тинчуринга барып кайтты бит әле. Юк, әйбәт, әйбәт. Шәп, әйбәтме? Әйбәт. Әйбәт. Әлдә ул психолог үзенә үзе ярдәм итер дип ышанабыз. Бер дә булмаса Еленар ярдәмгә килә ул. Ул әзер. Ярый, җәмәгать Лотова барабыз, шулай беренче адымнар ясаучы кызыбыз Шалт Мөхәммәтҗан сәхнәсендә Яршалыдан килде. Әй. Гафу итәрсез, әй. Әлмәт, почти. Якын инде, әй. Әлмәттән килде. Мактама аякларыннан. Әй. МЧСта хезмәт куя торган. Гүзәл Валиуллина. Сәлем, Әлмәттән! Хәерле кич. Сез исәнме? Мин исән. Минем исемем Гүзәл. Миңа 34 яшь. Мин эшлим МЧСта. Безнең бурычыбыз инде кеше коткарырга. Коткарырга кирәк мине. Минем микробуй, микроколак, микробурын, микроаяк, микрофон, микрозайм. Алла сакласын. Әни әйтәйде, син шигән арбасыннан төшеп калган бала бит. Мин бу сүзләргә ышана башладым. Әни минем иң топ татар әниләрдән берсе. Алга таба барабыз, үсә башлады. Мустақил үзе Валберстан заказлар ясый башлады. Кварплата Коркот белән түли башлады. Голосовой сообщение җибәрә башлады. Һәм инде минем иң беспонтовый фотоларны статуска куя. Ул минем иң экономный. Спа услугаларга түләмәсез өчен ул мине массажга укырга җибәрде. Пиявка куярга җибәрде. Пиявка куярга өйрәнергә җибәрде. Массаж банкалар белән һәм инде эшәге таптау курсларына. Менә рус телендә гел яңа сүзләр өстәлеп тора. Кринж, краш, изи. Ә бездә инде элек-электән килгән әни сүзләре. Авызыңны яп, күтеңне кыс, жүләр мәллә. Хәзер психологка йөрергә модага керде. Психологка йөриләр бәхет эзләргә. Ә минем өчен бәхет инде ул мунча, бәлеш, мәтрүшкәле чәй. Баш авырта, мәтрүшкәле чәй. Эш китте, мәтрүшкәле чәй. Температура, мәтрүшкәле чәй. Менә скажите мне, пожалуйста, күпме мәтрүшкәле чәй эчәргә кирәк, чтоб залечить жан яраларын? Һәм инде 1560 факт минем турында. Мин елак түгел, ләкин мине бер әйбер генә елата. Ул инде великолепный вектагы Мустафа үлүе. Ә сезгә телим, әзрәк еларга, күбрәк көләргә. Исән булыгыз. Гүзәл Валиуллина, Әлмәт. Җәмәгать, дәвам итәбез. Шуның белән безнең әзерләнгән чыгышлар тәмам. Хәзер инде шаяртучыларны чакырасы киләсе сәхнәгә. Импровизациягә әзерләнәбез. Әйдәгез, рәхим итегез. Илһам Шакиров, Ленар Галәү, Илнур Илалов, Айваз, Айназ Абдуллин, Зилә Хөсәйнова, Гүзәл Валиуллина, Лейсан Насырова.
Ярый, шуның белән безнең стендаплар тамам. Хәзер инде жюри әгъзаларына мөрәҗәгать итәсе килә, нинди бәяләр булыр икән. Һәрбер жюри әгъзасында безнең берешәр балл булачак. Кайсы чыгыш күңелегезгә хуш килде? Шул катнашучыга тапшыра аласыз үзегезнең балыгызны, ләкин бер бәйгедә бер генә кешегә тапшырырга ярый. Килештекме? Әйтегез, Рамил, сездән башлыйк. Миңа иң җиңеле, шулай бит. Әйе. Менә бу уртадагы 3 әдәмне күргәч, 10 елга артка кайткан кебек булды. Әлеге егетләр белән без Татар КВН лигасында бергә чыгыш ясый башлаган идек. Алар кул чабыйк әле. Яшьлеккә кайттык. Рәхмәт. Шуңа күрә Мен Линарны күргән сайын 10 елга артка кайткан сыман булам. Ленар киресенчә 10 ел алга күчеп барган кебек ул. Мыек белән шулай. Менә бу 3 егет арасында мин үземнең балны уйнатачакмын инде. Шуңа калганнар бер үпкәли күрмәгез. Әйдә буй буенча бирәбез. Илнур сиңа булсын. Афәрин Илнур, Илалов бер балл. Монда жюриларга унатып китәргә кирәк, нинди критерий буенча бәяләргә кирәк. Мөмкин булса юморга карап бәяләрбез әле. Ну, конкурс буларак нормально буй буена. Әйдәгез. Әйдәгез кызларга кул чабыйк әле аларга. Әйдәгез. Афәрин. Әйбәт. Рамил буйга карап бәя бирде. Мин менә иштем Айназ Чалдан Айназга 1 балл. Ну, то есть юмор буенча вообще ни о чем, әйме берсе дә. Ну мин дә әз генә шаяртырга. Ой, минем шундый зәңгәр джинсым бар, менә сиңа 1 балл. Әйдәгез, чәчкә куеп кемгә балл бирәбез, Оскар? Сәлам барыгызга. Ул шабырга кирәк. Баштан гафу үтенәм, чөнки зилле чыкмаса, сезнең арагызда кемнедер сайларым. Ул зил чыккач үзе карашын эшләп китте. Зилә Хсаинова 1 балл. Зиләгә балл. Яхшы. Нәтиҗәләр безнең шулайрак. Илнур 1 балл, Айназ 1 балл, Зилә шулай ук 1 балл. Алкышлар. Җәмәгать, шуның белән без импровизация өлешенә күчәбез. Әзерләнгән чыгышларны карадык, жюри әгъзалары инде балларын тапшырды. Хәзер хатирәләр дигән бәйге уйныйбыз. Бәләгә инде без катнашучыларга кызыклы хатирәләрне яңартырга тәкъдим итәчәкбез. Ул безнең 3 өлештән торачак. Һәрбер хатирәне яңарткан саен жюри әгъзаларына мөрәҗәгать итәрбез, алар үзләренең балларын тапшырачак. Әйдәгез, нәрсәдән башлыйк икән? Нинди хистән, нинди хатирәдән? Әйдәгез. Беренче мәхәббәт булсын, әйме, беренче мәхәббәт. Тагын бер тапкыр әйт инде. Ул сүзем. КВНда разминка түгел, хатирәләр. Уйныйбыз. Я, минем просто память бик начар шуңа күрә. Тем более син тавышыңны ишеткәч достым. Әз генә югалып. Память ул хатирәгә якын. Әйе. Минем беренче мәхәббәт. Минем беренче мәхәббәт ул акча, дуслар. Мин синең кебек кычкырып басып тордым аларны күргәч, шуннан да. Бик зур рәхмәт. А так можно? Даже так можно. Юк, утыр. Син бит инде үзең генә киләм дигәнең. Ник дусларыңны алып килдең, куркасың да? Ну гафу ит инде, мин бүген чәчәксез. Тукта, бу нәрсә? Карагыз. Йөзек. Карагыз әле. Ну инде Оскарны мин көтмәгәнем инде бит инде син нәрсә инде. Аба, карагыз әле моңа. Йөзек алып килгән. Ярар инде, прощаю, дуслары белән килгән, но йөзек бик матур, рәхмәт. Яхшы. Һәр җавабы, һәр чыгышы бер театраль постановка.
Сен бетінде білесің, ол бір өзі келмеген. Think about it. Менің ауылда үшкіруші әбилер бар есіңше, еме? Номерін берімен булавка алып келерсің, еме? Айтермен қой электрик екен. Бутылка бар ма бұдына бірер? Менің бірінші мәхаббет просто бәк халал түгел, шоңа көре айтам. Әйбәт. Мен бірінші мәхәббәтні хәтерләмим, потому что көп булды. Если надо, мәтрушкәлі шәй бар. Әйбәт. Білесізме, біздің бірінші мәхәббәт болмады инде ул балачакта. Ул инде айрыша җәрәхәт. Әйдәк, алкышлар берик. Шуның белән әлеге хатирәне йомгаклыйк. Безнең хатирәбез берәү генә. Ягъни хатирәбез дигән инде импровизация бер генә өлештән тора. Шуңа күрә һәрбер менә импровизациянең һәрбер өлешенә бәя биреп китәрбез. Менә әлеге өлештә кемгә бирәбез балларына? Әскәр. Микрофонга. Зилә. Сез ничә аяк кием алып килдегез монда? Берсен салып, берсен киясез тиз генә. Зилә бер бал, әйдәгез микрофонны алга таба җибәрик әле. Илнур. Илнур. Монда микрофонга әйтмәсәң башка исем яңгырый бугай. Беләсезме, миңа менә шушы утырулар бик ошый башлады. Берсеннән берсе көчәйтә торган юмор, ләкин инде Ленарның образына туры килә торган иң яхшы утыруганыкы булды бугай шулай бит. Ленарга китә бер бал. Ленар. Халал булмаса да сиңа бирәбез бер балны. Ярар, яхшы нәтиҗәдә безнең Зилә 2 бал, әйме? Илнур безнең шулай 2 бал. Айназ 1 бал, Ленар 1 бал. Дәвам итәбез. Алкышлар. Әти, әни белән беренче җитди сөйләшү. Әти әни белән беренче җитди сөйләшү, дуслар, ул кычкыр дустым, акча турында. Әйе, менә бу җегет урлап чыккан акчаны, шуңа күрә. Каян алып килдеңез ул дусны диләр миңа. Җитди сөйләшү, иртән уянам, 16 яшь, әни кесәдә резин перчатканың бер бармагын тапкан. Тәрҗемәсен белмим. Ул бит оттыргычны кайм. Әйе. Тәрҗемәсе юк. Малиновый. Әйе. Тәрҗемәсе юк аны татарда. Тәрҗемәсе юк, әйе, шуңа әйтәм. Мин уянам, әни менә булай карап тора. Тор хайван. Тор хайван, үстең мәллә. Мин сиңа күрсәтәм. Әтиеңне чакырам хәзер. Әти сәкер әле, Асхат. Асхат! Чыгып китте әни ишекне яба. Бар сөйләш улың белән. Әти керә. Молодец улым. Шулай бетте безнең. Һәм брат, секундочку. Үпкәләдең дә. Это же шаярту было. Яхшы. Беләсез бит инде әти әни белән җитди сөйләшү. Әти әни тәмәке тапса, сиңа кирдек дә, ләгә инде сиңа. Авылга кайтам, әти әни юк, дядя, абый була инде. Кесәдә тәмәке тапкан. Мин аны беләм, чыгам, чөнки кесәдә тәмәке юк. Һәм нинди сөйләшү булды. Решта буйтара тартып. Мин киләм дә, тәмле, братишка. Ничәтер бөтен кеше белән андыр эшү тарту турында сөйләшкәндер, минем белән нәрсә. Әти белән утырдылар каршыган, дидер кайгы зарап чыгып куйдылар. Әти күрсәтә, менә улым дигән газ кая газы ди. Мысы электр, мысы квартплата ди. Либо 5-тән 1-ен түлисең, либо бар квартира сымайт диде.
Һәм икенче җитди сөйләшү, ну Илһам, сиңа 27 яшьний химия инде дигән сөйләшү булдымы? Ярар. Алкышлар икенче сораулар, икенче өлеше тамам. Балларга күчик. Кемнән башлыйбыз? Әскәр әфәнде сездән. Тагын бал биргәм. Әйе. Мош виноград тотып кал. Айнас? Әйе. Айнас Абдуллин бер бал. Әйбәт. Айгөл апа? Илнур. Илнур бер бал. Рамил әфәнде? Микрофонны ник беренче алмаганга үкендем хәзер. Миңа калды. Мин Илһам өчен борчыла башлаган идем. Мин әйтәм, неужели аның хатирәсе юк микән әллә дип шулай бит. Шуның хәтле мискин күзләр белән карап торды безгә. Ахырдан чыккач бала кебек сөендем. Әйтәм, любой берсә дә бер бал бирәм дидем шулай бит. Илһамга бер бал китте. Афарин. Юк, борчылмагыз, аны менә Муслимнән куып чыгардылар. Муслим турында онут дип. Ул бөтен хатирәләрен онытты шуңа. Ярый, нәтиҗә буларак йомгакламыйбыз әле, ләкин нәтиҗә. Так, безнең Айнас 2 бал шулай бит. Илнур безнең 3 бал. Әйдә бөтенләй баштан башлыйк әле. Менә бу баштан. Ну что, вдруг безнең ниһаять монтажерлар килеп чыгып аска хотя бы баллар тизеп чыгарлар, кем белә. Инфографика дигән әйберне үзләштерергә вакыт бездә белмим инде. Илһам Шакиров 1 бал. Ленар Галәү 1 бал. Илнур Илалов 3 бал. Айнас Абдуллин 2. Зилә Хусаинова 2 бал. Гүзәл Валиуллина балсыз, әйме? Шүкрүші керек, срочно ауызға түкіргіз әлі. Түп, әйдәгіз. Ләйсән, бұршылма. Ең хреновый кіші мұнда мен сен. Шуңа күрә, бүтін хейт мен абылашақ. Ләйсән, пока, шулай оқ, біздің 0 бал. Яқшы. Алқышлар. Келесі хатирәні сізден сұрайсы келе, бәлки тіл ішінде тұрған, бір көз оңайда болған, бір хатирәгіз бардыр, ескә түсіресі келедір, бір вақиғаны сізге бір жаға түйтеймәл, әйдәгіз. Әйдәгіз қиырақ, қышқырыбырақ. Ненде? Бар ма? Бәй, почти шоңа яқын. Міне әлігіне болды. Так, бір бар. Бүтінесі көпшілік тұрап. Шонды дейсіз ме? Қазір тоқтағыз. Әйдәгіз, алайсаң. Әйдә микрофонға айтек. Әйдә бір вақиғаны, ненде вақиға тәқдим етеміз? Шондай вақиға тәқдим етем, бұл бүтін кіші ішінде яқындыр деймі? Көз алдына кетірерге керек, біз бала шақта әтиенелер білән базарға бардық киім алырға. Шул хатирәдер. О, әйдәгіз, рәхәтләніп, Айнас. Біріншіден қағидалардан башлайық. Әти белән барсаң тиз киінесің. Бірінші үкіретті сразу өтіге. Әни белән барсаң, мы еще походим. Бүтін базарны урап шығасың. Самый дешевыйна қайтасың. Ең қызығы, картонкада қыш күні. Кім джинс алғаны бар, кімнің алқышлық әлі міне. Қойдан табалар, әйме? Басасың картонка. Нешік ұтырам екен, қорайын дейсің, аха, таған бір картонка көзгі. Бәләке генә матур перчаткилар мында кесілген. И джинсы ұшамы әзіреккені уйланып тұрсаң, аның жизнәсе дә кие, әтисе дә, баласы да 3 ел кие. Аллаға шүкір, алығыз. Бик яхшы хатирәләр, әйдәгіз. Минемчә, ул әти-әни белән берничә кием артыннан базарга барып, ул абыйның гардеробы иде. Мин бүген дәген аның пиджагында, между прочим. Мыйга да аны. Достар, білем, несек сіздің мен вообще жеңілі автозаводский рынокта, шолда шундай рынок бар. Онда гел таджиклар, өзбеклер, меңа ошаған кішілер сота еді. Вообще, керекті әти білән, салам алейкум, әтінің мында мыйықлар ойнай башлай сразу.
Все, сразу, миңа білесіз ана кішілер, міскіндер, ана нешіктер, теге тоқтада басқандар. Мен сразу вип-комната, достар, сразу шейханаға кіріп, плов астына кроссовкалар киемін, достар. Вообще шәбей, достар. Шыннан, әне білен вообще жүрмейдік. Әне білен жүрмейдік, білесіз меге, дұрыс, хотын қыз бейті, әйден мана алмайық, әти просто ки, и все. Міне шылайды мен, достар. Бек зор рахмет. Яхшы, Хатира. Güzel. Шиген арбасынан Тоқтайлы, güzel нәрсе болды бұл. Мына шулай қой. Шиген арбасынан түсіп қалған бала базарда таптылар мені. Айдағыз, недер номер Зиля? Бұл перформанс. Айдағыз. Бұл ғадети хәл. Они, сен точно уверены, что меня бу килеше, сен мен спортзалда, меня нормальный терлер мекен, была итеп инде зиля дип инде. Они, я может быть меня буссан алаб, но они, пожалуйста, инде буссан алаб. Yok, все, рахмет. Айбет, рахмет. Тағын іске түштәлі. 300 сумға түшсе алар біз. Білмем неге әнидәгіл мода еді. Бір базарға ермейдік. Әрбірсінің бір үз вақыты бар еді. Мәселен, бір ел автозаводскийға үйрейсің. Аннары кімнәдір ештіп ГЭС-қа барасың. Екінші елға да. Үшінші елға уже 30-й комплекста. Аланда, братан, обязательно. Аннары Илнур сөйлегенде еске түшті. Бұл аяқ киім сатушылар, это вообще супер продавец бетінде. Ең яқшы сатушылар. Біріншіден соң аяқ киімге салып, вот смотри деп. Екі яққа, үш яққа бүге, да? Ничего не будет, настоящий лакост, да? Шақырды. Екіншіден, гел аяқ, un аяқнықы зуррағы, есігіздемі тігі. Гел текшіріп ергендер. Анар 37-й есть сейчас. Кейті әтігі, екінші күршісінен алып келе. Бересің, қыса. Он такой, подожди. Шығара, білмейм, әлі нәрсе әшілі ұлтыға. Тояқлар тұға башайды. И оңадан бере, все, брат, нормально, уступлю деп. Әйбә! Шуның білән біздің әзірленген шығышларда, импровизацияда тамам. Әзір енді сөзіне жюри әғзаларына бересі келем. Қабаттан қайырлы кеш. Біздің стендаперларға, айдағыз тамашашыларға бір құлы шауып алғалы бар бізға да. Татар юморы ол бик тансық әйбір біздің үшін шылай беді. Ләкин мына шушындай дәрежеде әлігі юморны бізге жеткіре алған үшін шушы сәхнәдәге егетләргә, ойыштырушыларға бик зор рәхмәт. Йо, мен образын айтам, енді алар қызлар шында кірген шылай бет. Яра, сәхнәдә басып тұрушыларға деп әйтик шылай бет. Енді яңа yüзләрдә күренә башлады, бұл нәрсені аңлата. Демәк, әлігі юморның киләчәге бар деп ышанасы килә. Рәхмәт бик зор. Баларға күшсәк буламы, Фаил? Китмәгез әлі бит әлі жыр була хәзер. Білмейсіз неше қызықтырған. Мен жырларға тиіш тұр хәзер. Баларға күшәбіз ме? Әй. Әлігі хатираларда шундай нәтижеге келдім, Ойнас базарда яшаған кебек жылы. Мұнда бір халына жетмей, өзімнің кеске түшті. Меңа әненің қышқырғаны қаманда көз алдында тұра. Мұна шул тігі картон үстінде. Әне меңа бұлай қышқырады. Сал енді шалбарының, сені кім білсін мұнда? Еске түшті. Хамеді, үшеткенде шалбарының салға шықында ярты ауыл ұзып кетеді. Айназға бір бал. Рахмет. Бүгінде аңдай сөздер ештәсіз деп ешіткен едік біз. Татар жері гримеркларында сал, енді кім білсін сені мұнда. Міне салсаң. Ярар. Кішінің епейін ашадық. Есінап қоя тұрған. Барыңызға да қайырлы кешлер. Меңа бик ұшады, рахатланып дүшәмбіні матур башладық. Сізге де ұшады ма? Бүгін бик рахат, бик жылы зал болды. Менімше залға да рахмет, ұйыштырушыларға да. Һәм біздің шығыш ясаушыларға да бик зор рахмет. Меңа бик ұшады.
яңадан киләчәкмен. Бу минем беренче тапкыр килүем иде монда. Шуңа күрә рәхмәт оештыручыларга, рәхмәт сезгә, рәхмәт барыгызга да. Илнур бер бау. Илнур бер бал. Яхшы. Хәзер сез әйтсәгез интриганы бетерәчәксез. Барыгызга да зур рәхмәт. Беренчедән, икенчедән сәхнәдән кешене көлдерер өчен ул бик җиңел эш түгелдер, әйме? Мин чыксам, миннән көлмәсләр я. Минем рәвештән генә көлерләр я. Әйтәсем килгән идек, утырган кешедә көләбез без синнән. Даже безнең янда булмасаң да без инәдә көләбез синнән. Нормаль. Шуңа мин үзем дәвам иттем аны. Шуның өчен аңа карамастан сез бик күңелле, бик шәп үткәрдегез бу кичәне. Зур рәхмәт барыгызга да. Илһамнан башлап, Лисанга кадәр. То есть булар урта тирәдә булды инде. Моннан башлап монда бетерә торган булды, ничек булды? Бу балны Зиләгә бирәм дигәнем. Вау! Менә бит нинди кызыклы нәтиҗәләр килеп чыга монда. Нәтиҗәләр билгеле, балларны тапшырдык, җиңүче шулай ук билгеле. Битәйме? Так. Әйдәгез, башлыйк әле. Уң яктан, башлыйк уң яктан. Әйе. Ләйсән Насирова безнең 0 балл. Барысы да алда әле Гүзәл Валиуллина шулай ук 0 балл. Зилә Хөсәйнова 3 балл. Айназ Абдуллин 3 балл. İlnur Ülolov 4 bal. Leonor Galov 1 bal. İlham Şakirov 1 bal. Bugünkü oyunda жеңді біздің İlnur Ülolov alkışlar. Hem 10 мың сом ақша синекі. Жемағат. Фұрсаттан файдаланып. Кішкене генә бір искәрмә кертәсе килә. Акча бар, гүләттек гүләт, әйме? 10 мың сум безнең менә уста уенчыларыбызга китте бит инде, әйме? Яшьләр дә яхшы чыгыш ясады миңа калса. Әйдәгез, призовой фондка тагын бер 5 мың өстик тә менә яшь катнашучыларга бер 5 мыңны тапшырабыз. Кемгә? Сезнең уртак фикергә килеш, сезнең белән бер уртак фикергә килеп, кемгә яшьләр арасында 5 мыңны кемгә тапшырыр идек? 3 кыз арасында. Әйе, 3 кыз арасында. Ничек миннән сорыйсың? Жюри, һәр берегездән сорап чыгам. Һәр берегезнең фикерегез мөһим. Әнә бит аның спонсоры утыр. Давай булай торабыз. 5 меңне Ләйсән белән Гүзәлгә, Зиләгә аскар түләсен. Әйбәт бит. Ну, гадел булмый бит 5,5 мың и виноград. Калса бик гадел булмас. Әйдәгез 5 меңне кемгә? Сезнең фикергә кем лаеклы 5 меңгә кызлар арасында? Yo, men ikisine de birge hazır. Zilege aytам. Zilenin böyle 3 balı var. Yok, bir gene kişiga özünüz. Әйе, bir gene kişiga. Әйдәгез сезгә бирәбез. Güzel. Siz kim дип уйлыйсыз? Кабатларга ярый да, как раз монда. Ну, üçüsü arasında iyi кабатласак та ярар. Гүзәлгә. Güzel. Һәм сезнең фикерегез? Так, безнең 5 мең китә Гүзәлгә, сезнең 5 мең китә Айназга. Вау! Җәмәгать! Менә ничек кызык килеп чыкты безнең инде. Ну, гадел дип уйлыйм. Чөнки карагыз инде бунда татар КВН чакы чемпионнары, бунда Татарстанда җиңеп умырып киткән җегетләр һәм яшь кенә кызлар, әйме? 10 мең безнең Илнур Ülolov һәм 5 мең Гүзәл Валиуллина! Достар, менә белмим нигә миңа әйтәгез, минем 10 меңнең 5 меңен Зиләгә бирик әле, достар. Ну, шуннан бик шәп булды. Вообще мощно булды. Давай! Зилә, молодец. Давай, мин 500 сум просто Илхамга җибәрәм картасына. Миңа
Кім 50 грамм салып бері? Давай, Ленарға, давай! Мен сеңа 101-да манту алам, брат. Яры, жемаға шының білән ұйын тамам, жеңушілер белгілі. Бик күтілмеген нәтижелер, ләкин бик қызық нәтижелер. Әйтегіз, алқышлар берген шайыртушыларға, алқышлар өз-өзімізге. Шалт Мұхамаджан, түке ойын, бик көңілі ойын болды. Шықты Айдар, әмел айтыр сіздің барақы. Келесі ойында призовый фонд 5000 гына болашақ. Ләкин анысын әлі тігі қатнашушылар білмей. Жемаға шының білән біздің ойын тамам. Шалт Мұхамаджан, бик зор рахмет біздің білән болғаныңыз үшін. Келесі ұшырашуларға қадар. Пока-пока!